Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары. Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте, бәрәкәте барчабызга да ирешсен иде. Эфирда имамның сырык тапшыруы. Бүген бездә кунакта Салах мәчете имам хатибы, безнең яраткан дустыбыз, студиябызның яраткан кунагы Тимергали хәзрәт Юлдашев. Хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сезне шушы студияда күрүбезгә без бик шатбыз. Инде тамашачыларыбыздан бик күп кенә сораулар килеп иреште. Без искә төшереп китәбез алдан ук. Экраннарда адреслар күрсәтелгән, үзегезне борчыган, сезгә кызыклы булган сорауларны безгә бирегез. Узнаем у imama@huzur.ru адресы һәм инде Instagram аккаунт Huzur Media. Без аларны шуннан кабул итеп, хәзрәтләребезгә тапшырыбыз һәм сорауларга җавапларны бергә безләрбез. Инде Тимергали хәзрәт, сезнең рөхсәт белән беренче сорауны биреп китәм. Бер мәзһәбтәге кеше белән икенче мәзһәбтәге кешегә бер үк никах үткәреләме? Яки төрле мәзһәбтә булу бу мәсьәләдә гел мөһим түгелме дип безгә язган тамашачыбыз. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһ ва салату ва саламу аля расулиллаһ. Беренчедән мәзһәб безнең рәсми рәвештә дип әйтгәндә әһле суннат вал җәмәгать мәзһәбләре дип әйтәбез инде. Алар дүртәү. Һәм менә шушы дүрт мәзһәбтә булган кешене без дөрес динне дөрес аңлаган, диннең дөрес юнәлешендә барган кеше дип кабул итәбез. Әгәр дә мәзһәбне кабул итмәгән, мәзһәбне, ягъни мәзһәб ул мөһим түгел дип әйтүчеләр булса, без аны әһле суннат вал җәмәгатькә саный алмыйбыз, кертә алмыйбыз анда. Шуңа күрә әйтергә кирәк, әгәр дә кеше берәр мәзһәбкә ярый икән, бу никахка бер нинди каршылык тутырырга тиеш түгел. Чөнки ул үзебезнең динебездә, үзебезнең дөрес динне аңлауда, әһле суннат вал җәмәгатьтә һәм инде шушы дүрт мәзһәбнең берсенә тоташа. Әгәр дә шушы бөтен әйтергә кирәк шартлар үтәлә икән, һәм инде никах шартлары үтәлә икән, димәк, мәсәлән, Абу Ханифада никах шартлары бераз аерылырга мөмкин Шафигыйдан, ләкин алар гомуми рәвештә әйткәндә бер, мәсәлән, ул вакытта никахны укырга ярый, аның бер нәрсәсе юк. Иң мөһиме әһле суннат вал җәмәгать булган мәзһәбтә булырга тиеш ул кеше. Ул дүрт мәзһәбне атап китсәгез инде безнең тамашачыларыбыз өчен. Беренчесе имам Агъзам Абу Ханифа мәзһәбе, ул безнең төбәктә гомумән Рәсәйдә иң киң таралган мәзһәб. Күбесенчә күпчелек халык шушы мәзһәбкә ярә. Аннары Шафигый мәзһәбе бар. Ул мәзһәбкә шулай ук күпчелек гарәп илләре ярә. Һәм инде Ханбали мәзһәбе шулай ук ул гарәп илләрендә бар, ләкин аның кадәр Шафигый кебек түгел. Һәм иң аз яручылар ул Малики мәзһәбе. Ләкин алар һәр берсе берсеннән берсе улуг дип әйтәсе килә, бөтенесе дә галим, без аларны кабул итәбез, без аларны аермыйбыз. Әлбәттә, теге ихтилаф дигән нәрсә бар, ул фикhi ихтилаф дигән нәрсә, ләкин акыйда мәсьәләләрендә алар бер. Һәм инде әйтергә кирәк, Абу Ханифа мәзһәбе гомумән 80%-тан артык җир йөзендә шушы мәзһәбне тоталар. Һәм аңа ул бердән-бер мәзһәб, бердән-бер галим кемгә Агъзам дип әйтелде. Агъзам величайший, бийек мәзһәб, бийек Абу Ханифа дигән мәгънәне бирә. Һәм ул шуннан да менә Имам Малик үзенең китапларында яза, Абу Ханифа миңа килергә теләгәндә ди, мин каушавымнан тиргә бата идем ди. Һәм инде мин беләм ди, әгәр дә Абу Ханифа ди агачны теге алтын дип дәлилләсә, ул алтын булачак инде ди. Шуңа күрә шуннан да Абу Ханифа хәзрәтләре ул бийек шәхес һәм без бүген көндә шушы мәзһәбтә, әлхәмдүлилләh. Әлхәмдүлилләh. Мәсәлән, шундый бер күз аллау дип әйтгәндә, берсе Шафигый мәзһәбеннән, берсе Ханафи мәзһәбеннән кешеләргә никах укылды ди. Киләчәктә бу кешеләр иншалла бит бер гаилә булып яши, гыйбадәттә бит инде сез әйттегез, менә ихтилафлар булырга мөмкин, кайбер генә ниләр. Мәсәлән, намаз, иртәгә намаз яки витр намазында кемдәдер, мәсәлән, без бит инде кичтән укыйбыз, мәсәлән, кунут дугасын витрда укыйбыз, Шафигыйдә бүтән шәраб булырга мөмкин.
менә шушы вакытта, никах вакытында аңлатып китерә кирәкме кешеләргә, менә шундый ниләр булырга мөмкин, алдан уйлап куягыз Бу дигән. проблема түгел. Ни өчен? Чөнки бездә аннан да җитдирәк проблемалар бар. Катнаш никахлар. Без менә шун өстендә эшләргә тиеш. Христиан кешесе мусульман кешесенә чыга, яки киресенчә булырга мөмкин. Анда менә ихтилаф килеп чыгарга мөмкин, җитди ихтилаф. Һәм инде безнең бит инде халыкта теге төрле милләт булгач, кеше динне теге тирәннән белмәгәч, я шул рус милләтенә чыгалар, христиан милләтенә чыгалар. Һәм инде анда ихтилафлык та килеп чыгарга мөмкин. Кайбер гаиләләрдә шундый хәл бар. Ләкин бөтен гаиләләрдә шундый хәл бар дип әйтмим. Ләкин менә аннары бала тугач, шәркәүгә барсын, ул мәчеткә барсын, ул. Бездә шул проблеманы шешәргә кирәк. Мәзһәб проблема түгел. Иләнсеннәр, главное әйтәм бит инде иң мөһиме алар үзебезнең әхле сөннәт вәл җәмәгатьтә булсыннар. Һәм акыйда буенча Матурidi акыйдасы, инде Шафигылар, Ашари, аларның араларында аерма зур түгел. Шуңа күрә бу проблема, аннан проблема ясамыйк. Инде минемчә бу сорауны биргән кеше үзенең сорауына җавапны ишеткәндер иншалла, аңлагандыр. Һәм инде киләсе якын көндәрдә никахта укытыр дигән ниятта калабыз. Иншалла. Сезнең рөхсәт белән дәвам итәбез. Икенче сорау: мәетне юганда нинди таләпләр куела? Нинди тәртип мөһим һәм кайсы дуаларны укырга кирәк дип яза безгә тамашачыбыз. Беренчедән, мәетне юу ул юган вакытта аның гавраты капланырга тиеш. Ул җиңел мәсьәлә түгел. Аңа бик практика кирәк, гыйлемнән кала дип әйтәсе килә. Теге кай вакытта кеше белә, практикада кулланмаган, андый кешегә авыр. Менә хаҗ турында күп мәсьәләләр дә барып кайтмыйча син аны барып белә алмыйсың бит инде. Кая ничек барган, ничек эшләргә. Шуның кебек монда да практика кирәк күбрәк. Һәм инде мәетне беренчедән аңа үлеме җиткән вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Иқрау ясин аля маутакум." Үлеме якынаяган кардәшләрегезгә Ясин сүрәсен укыгыз дигән. Һәм инде ул мөмин кеше булса, без инде беренче шаратта аны шишендерәбез тулысынча, һәм инде гавратларын каплаган рәвештә гадәти гысыл кыйндырган кебек кыйндырабыз, борын һәм авыз гына чайкалмый. Тулысынча башта уң ягы, аннары сул ягы, аннары аның иң мөһиме нәҗисләрен чыгару калган булса инде, һәм инде иң мөһиме ул кәфенлек. Ак чистап кәфенлек, ахират күлмәге киелә, инде ирләргә инде шалма киелә. Һәм инде ул вакытта мәетне дөрес итеп аны шырнарга кирәк. Ике токымадан торган әйбердән мәетне шырнылар да, аннан соң инде җеназа намазын алып баралар. Әлбәттә, аның турында бик күп сөйләргә була, ул үзенә күрә бер зур мәрәсим, аны теге ниндер дуга укырга, анда әйтәм бит инде, мәеткә Коръәннән башка бер нәрсә кирәкми, дугадан башка. Раббым шушы Коръән укыганнарның әҗерләрен бирсәң иде. Раббым рухларын шат кылсаң иде. Аңа һаман дуга кирәк. Инде монда юганда нинди тәртип һәм нинди дуга дигән, бәлки шул юган вакытта менә керешкәндә яки юып бетергәч бер төрле дугалар кылырга кирәкми икән дип сорыйлар минемчә. Мәсәлән, бит инде без тәһарәт алганнан соң дуга кылабыз, исән кешеләр. Шунак шулай гысыл алдыргач бер төрле дуга кылырга кирәкми икән. Интеге аерым бер дуганы ишеткәнем юк. Мин теге яшереп тормыйм, ләкин барыбер һәрбер эш алдыннан бисмилла әйтеп башлыйсың бит инде. Бисмилла әйтеп башлыйсың, аннан соң инде кеше үлгәч инде инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дип дуга кыласың инде. Һәм инде һәрбер агзаны җуганда ук шулай ук бисмилла әйтеп җуырга кирәк. Инде безнең кадерле тамашачыларыбыз өчен кабаттан менә шушы башыннан алып ахырына кадәр бер кат искә төшсәк тәртипне, димәк бисмилла әйтеп керешәбез һәм мәетне яткызабыз. Аягы белән кыйблага гадәттәгечә була инде. Димәк, каплыйбыз материя белән, токыма белән инде татарча әйткәндә, кендектән тезгә кадәр. Бу иратлар ие. Хатын-кызларның күкрәктән тезгә кадәр. Шулай ук тезгә кадәр. Иң башта, әгәр дә нәҗисләр калган булса, шушы нәҗисләрне чыгарып җуабыз. Җинси агзаларга тотынмаска тырышабыз, ул ярамый.
Аннан соң инде авызны, бурынны шайкамыйча, гадәти гысыл кебек тулысынча мәетне жуып чыгабыз. Башта уң ягын, сул ягын, артларын да шулай ук бераз күтәреп, уң ягын жуасың, аннары күтәреп сул ягын жуасың. Шулай итеп бүтән җирне жуганнан соң, без аны ике материядә кәфенлебез. Ул да булса инде ахират күлмәге һәм инде кәфенлек. Кәфенләгәннән соң аны ике яктан бәйләп куялар бит инде. Кабергә төшергәч аны шишергә кирәк, аны бәйләп куярга ярамый. Инде ислимайлар булса, яки камфара белән инде ислимайлар белән, шуның белән сибәсең. Мәйеттән тәмлис килергә тиеш. Һәм инде бу юла ни өчен эшләнә? Беренчедән Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валакад каррамна бани Адам", без Адам баласын хөрмәт иттек ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә Адам баласына шундый хөрмәт күрсәткән. Адам баласын яндырырга ярамый, аны юмыйча күмергә ярамый, үз киемендә ярамый. Җуып, хөрмәт итеп, аппак кәфенлектә матур итеп озатырга тиешбез. Бу үзенә күрә мәйеткә без хөрмәтебезне күрсәтәбез. Инде сез әйттегез, менә мәетханәләр бар дип кайбер мәчетләрдә, ләкин ул Казанда шулайдыр да, авыллар бар бит әле, мәсәлән, авылда бит инде гадәттә залга кертеп куеп, шунда юалар. Алаша белән. Алаша белән юалар һәм су агып тора бер чиләккә. Менә шул суны кая түгәргә һәм әле кайбер җирләрдә бәлки ул гореф кенәдер инде 3 кумганнан артык яки 5 анда теге так дип әйтәләр инде, гына кумган шулга гына кертегез дип әйтәләр, суны да мәсәлән. Булар да ничегрәк безнең динебездә. Бәлки горефтер, ләкин мин теге ишеткәнем юк, нәкъ шулай эшләргә кирәк дип. Ләкин суны кая түгәргә дигәндә, ул кешеләр йөрмәгән җирдә инде, теге агач төбенә, шүплеккә дә түгел, шыкыр ясап шунда күмеп куярга да була. Менә шундыйрак тәртип инде. Иншалла. Инде шуннан да бер кирип китсәк, бу темага, мәет озату темасына, ул бик зур тема. Мин искә төшереп китәсем килә. Дөреслекдә Хозур нәшрият йортына чыгарган мәет озату йолалары дигән китабы бар. Менә кемнәр кызыксына, аларны алып укый аласыз. Бәлки әле киләчәктә нәкъ менә шушы темага багышланган айрым бер имамнан сырык тапшыруын ясарбыз. Алла бирса, әйдәгез, бүтән сорауларыгызны җибәрегез экранда булган адресларга. Узнаем у имама собачка Хозур.ру һәм Хозур Медиа Instagram аккаунты. Без исә дәвам итәбез. Хәзрәт, бер генә сүзне әйтәсем килә. Менә шундый мәсьәлә, беренчедән мәетне юу, үзенә күрә бер бик савап. Мәйет юган кеше ул бик зур савапларга ирешә. Хәтта шундый риваятлар бар, 40 зур гынахлар кичерелә дип. Аннан соң мәетне юу, ул һәм мәетне озату, ул кешегә бер искә төшерү булырга тиеш. Беренчедән, куллу нафсин заиқатул маут. Һәрбер җан иясе үлемне татып карар. Һәрберсе Аллаһ каршына барыр. Үзенең зәгыйфлыгы турында, үзенең бу дөньяда мәңге түгел икәнлеген турында, фани икәнлеген турында бер искә төшерү булырга тиеш. Менә бу тәфәккур дип атала, ягъни тәфәккур бил маут, кеше мәетне озатырга дип килә икән, дөнья сөйләшүләрен сөйләшмәсеннәр иде. Менә кай вакытта мәет озатырга киләсең, сөйләшәләр үзенең бизнеслары турында, үзенең теге дөньядагы булган проблемалары турында, авыл кешесе үзенең сыйры турында сөйли. Но монда сөйләшергә кирәк менә гыйбрәти мәсьәләләрне, фикерләргә кирәк. Дәшмәсәң дә тагын да хәерлерәк. Кеше монда фикерләргә тиеш. Аннары зиратка озаткан вакытта да аның да бер тәртибе бар бит инде. Анда да сөйләшмәскә кирәк. Күбрәк фикер йөртергә, минем дә шунда барасым бар бит. Аллаһ каршына җавап бирәсем бар бит. Гамәлемне арттырырга кирәк, изге гамәлләремне, гынахлардан тукталырга кирәк. Чөнки кешегә үлем килсә, ул бит ey Rabbim дип әйтер. Минем үлемне бераз гына кичектер инде. Фа асаддака ва кум мин ас-салихин. Мин изгеләрдән булырмын. Мин саракалар бирермен, изгелек кылырмын дип әйтер. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва ла юаххираллаһу иза жаа аҗалуха. Бер кайчанда Аллаһ Тәгалә аҗал сагаты җитсә кичектерми ди. Менә бу әйберләрне искә төшерсәләр иде кешеләр. Мәетне күмгән вакытта, җеназасын укыган вакытта, дұға қылған вақытта, һәм инде зираттан күлеп шығып кетушілерді көрген бар. Білігіз, жәмәғат, зиратта кілген кіші, соңғы күніне қадар жыларға мөмкин аннары.
Аның белән шаяртырга ярамый. Һәм бер кайчанда бу көн безгә килмәс дип уйламагыз. Иртәгә ул килергә мөмкин. Бер бездә белмибез кайчан, ничек, кайда, нинди халәттә үләчәгебезне. Бу Аллаһ кына белә. Менә моны без күңелнең тирәнлеге белән аңласак, бәлки күңелебездә бераз уяныр иде, ничектер изгелек эшләүгә бер этәргеч. Бәлки бераз мәрхәмәтлерәк булыр идек без. Аллаһ каршына барасы бар, җавап бирәсе бар бит дип. Һәм кешеләр белән дә мөнәсәбәтебез яхшырыр иде. Менә шуңа күрә бу үзенә күрә бер тәфәккур, фикерләү урыны булырга тиеш дип әйтәсе килә. Менә сез инде зиратта көләргә ярамый дип әйттегез, әмма шундый зиратлар бар инде, шундый җирлекләр бар. Шуннан да кабер казу бит ул 15 минутлык кына эш түгел. 2 сәгатькә дә кыш көннәрендә 3 сәгатькә сузылыр мөмкин, авыр очраклар була. Һәм шунда инде кешеләр туңмас өчен, итмәс өчен теге хәтта көлдергечләр сөйли башлар, анекдотлар сөйли башлаганнарын күргән бар. Менә андый кешеләргә нинди киңәш бирәсез? Менә шул 3 сәгать буе кабер казыганда көлмичә, менә шушы фикерләү, бәлки анда хәзрәт басып торсамы, ничегрәк менә? Ул элек бит инде бабаларыбыз көлмәгән, туңмаган бит инде. Хәзер тракторлар бар казырга була. Бер караганда. Җиңеллекне табырга була, ләкин андый вакытта күбрәк сөйләшергә кирәк, үзенең белән чәй алып килергә кирәк. Теге туңып китмәсен өчен. Усуллар бик күп бит инде. Аның өчен көлергә кирәкмени? Бу бит минемчә ахмаклык дип әйтер идем. Шуннан да зират темасы, гомумән үлем темасы, ахират темасына кирип китәсең бит инде бундай әйберләрдән соң. Һәм үзеннән-үзе бәлки безнең хәтта тамашачыларыбызга сорау тугандыр. Нәрсә соң ул ахират? Нәрсә көтә безне ахиратта? Мин аңа әзерме? Минем багажым нинди булырга тиеш? Изге гамәлләрне алып барыйм микән? Әллә инде начар гамәлләр белән дә анда үтеп китеп булыр микән? Андый сораулар һәр кешедә туа. Безнең теге кайбер кешеләр яткан сүзе бар. Аллаһ Таала үзе бер урын билгеләр әле дип. Менә хәзер шуннан да менә бит әле сорауга күчкәнчә сорау бирәсем килә сезгә. Шуннан да шундый кешеләрне күргәнем бар, ишеткәнем бар. Аллаһ Таала бар икәнен беләм, үзе бер урынга урнаштыра әле ди. Менә шулай әйтәләр. Үзе бер урынга урнаштыра әле. Урнаштырыр, ярар. Андый кешеләргә ничек итеп хикмәтле җавап кайтарыр? Анда топасрак сүз ишеткәнем бар. Үлсәм үлермен, табылыр шунда бер урын дип. Менә шул инде ул, бер урынга билер. Мондый кешеләргә ничек дип җавап кайтарыр? Юк инде, Аллаһ Тәгалә бәлки урнаштырыр да, но кайда бит әле. Ахират бит ул җәннәт һәм җәһәннәм. Җәһәннәм ул ут газабы. Җәннәт ул мәңгелек рәхәтлек, кайф сафа дип әйтик. Анда күз күрмәгән, колак ишетмәгән бер кашанда. Һәм инде кешенең акылына кирбәгән әйберләр көтә. Без бит инде әз генә булса да, теге шырпы белән кулыбызны, бармагыбызны яндырсак, ай дип кычкырабыз, авырта дип кычкырабыз. Теге авырып ашасак, анда уколлар неләр, аннан да интегәбез авырта дип. Ләкин бу 100%-ның газаптың җәһәннәмдәге дип әйтәсе. Кичкенә генә бер 0,0001% инде ул. Менә шу дөньяда әз генә Аллаһ Таала безгә бирә, аңларга нәрсә икән, әз генә булса да. Анда бит ул каты менә вулканнарны күргәнебез бар, нинди чыганнан, ут чыганнан. Ул 70 тапкырга көчлерәк дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, андагы утның газабы. Һәм анда бөтен тәнең белән керәсең. Бармак белән генә түгел. Уйлап карагыз, син моңа әзерме, моны түзәргә? Аны бер кеше дә түзә алмый. Без хәзер генә теге благословить яратабыз инде, сөйләшергә яратабыз инде. Эй, булыр әле, нителәр әле, котылырбыз әле дип. Аны Пәйгамбәрбез заманында да шулай дип әйтәләр иде. Эй, булыр әле, котылырбыз әле. Башка дин әһелләре килеп әйтәләр иде. Без беренче көн генә булабыз анда, без Аллаһ Тааланың якын бәндәләре дип. Ләкин омтылу дигән нәрсә булырга тиеш кешедә. Әгәр дә кеше шуны аңлый икән, җәннәт бар, җәһәннәм бар, һәм Аллаһ Таала әйтә: "Валлаһу яд'у илал җаннати", Аллаһ Таала сезне җәннәткә чакыра ди. Сез үзегез җәһәннәмгә барасыз. Үзегезнең нәфсегезне тыя алмыйча, тәкәбберлек, хисетлек аркасында. Үзегезгә теге аклау табасыз ди, оправдание инде.
кеше үзенең нәфсенә ярар өчен нинди генә аклау тапмый. Шулай бит инде. Лишь бы ясамаска, лишь бы укымаска, лишь бы мәчеткә бармаска. Бу минемчә кеше дөреслекне аңлап, шуңа омтылмау һәм нәфесе аркасында нәрсәндер кире кагу бу ахмаклык. Син аңлыйсың, ләкин каршы барасы үз-үзеңә. Син аңлыйсың, бу булачак, Аллаһ Тәгаланың әйткән сүзе хак, җәннәт бар, җәһәннәм бар. Синең нәфсең теге яки бу әйберне теләгән аркасында син табасың үзеңә нәрсә? Сәбәпләр аны эшләмәскә. Акланулар, әйе. Бу ахмаклык. Син акны ак итеп күргәч, анда бит кара әйберне куярга ни файда? Ул ак булып кала бу барыбер. Шуңа күрә кеше әзрәк булса да аңларга тиеш, нәфеснең аны беркайчан да теге шиге юк. Кайчан булса да син ахыр шиктә шул нәфес аркасында да бу дөньяда да ахиратта да хәсрәт күрәчәксең. Әйткән бит инде бер галим, ни өчен Аллаһ Тәгалә безгә нәфесне тыярга куша? Чөнки бу дөньяда син нәфесеңне тыйып яшисең икән, ләззәтләрдән, гынаһлардан, ишемлекләрдән, бөтен әйбердән тыйылып, бөтен кеше шулай яши, мин дә шулай яшис килә. Алар кайф сафада яшиләр, рәхәт яшиләр. Нишәп мин үземне нитргә тиешсең, теге шикләргә тиеш. Дип уйлый кеше. Аллаһ Тәгалә әйтә, юк, шиклә син үзеңне ди. Шуннан соң мин сиңа шушы бер харам капкасын япканга күрә, мин сиңа 1000 капканы ачырмын ди. Ул намаз ләззәте, ул Коръән уку ләззәте, ул мәчеткә йөрү рәхмәте. Ул бит аның шушы булган ниғмәтнең, шушы мәчеткә йөрү, Коръән уку, намаз укуның ниғмәтнең ләззәтен татудан да нинди нәрсә рәхәтрәк. Кеше барыбер үзен ничектер тырышандырга теле бит инде, теге аракысын эчә, наркотигын каба, башкасын эшли, үзенә тынычлык таба ул. Ләкин хәтта менә бу нәфескә ияреп кылган гынаһларның сәбәбе дә бөтенесе шул җанга тынычлык табу аркасында. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсәгә сиңа бу? Барысы да бу вакытлыча гына. Менә сиңа намаз, зикр, Коръән, аннан да рәхәт әйбер юк. Син бу дөньяда бөтен дөньядан bütün lezzetlerine, bütün günahlarını işlesen de, bütün eybirini tutup karasan da nefsin bir kaçan duymaydı. Çünkü senin canın yaratılgan cennet için. Cennetteki eybirini dünyada izli tabalmay kişi. Yani көп misallar var, bir milyarder turda bir silegenim var, bir bagazda nişik etip ol dinge kelgen. 16 tapkır uzuna kul salarga tiledi. Nişiktir ana gir kutkaralar idi. Ник алай эшлисең? Менә бөтен әйберне татып карады, бөтен дөньяны әйләнеп чыктым. Нәрсәндә бар микән дип белмәкче идем ди. Икеннәдән бер көнне үзенең офисына килә, анда гарәпләр, гастробайтерлар эшлиләр. Бу бәдрәфкә керә дә теге аягын күтәреп тахарат ала. Син ник монда тахарат аласың? Мин монда йөземне юам ди. Теге югалып калмады. Син монда ди йөзеңне юасың. Ничә тапкыр юасың? 2 тапкыр ди. Бәлки күбрәк тә булырга мөмкин, әзрәк тә булырга мөмкин. Мин 5 тапкыр аягымны юам ди. Аягым чистарак. Нәрсәгә җуасың? Намаз укыйм. Нәрсәгә намаз укыйм? Менә Аллаһ Тәгалә бар, дин бар, иман бар. Шулай итеп аңлата башлагач, дингә ошады. Теге әйтте, хәзер динегезне ничек кабул итәргә? Миңа бик ошады. Ла илаха иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһны әйттерделәр. Телен ватасындыра әйтте ул аны. Ләкин ахыр чиктә нәрсә булды? Бу үкси җылый башлады. Уйлап карагыз. Шул кадәр каты елады, хәтта аңын югалтты. Үзенә килгәннән соң аннан сорадылар, нәрсә булды сиңа ди? Менә йөрәгемдә нәрсәдер әйләнде ди. Шул кадәр менә күңелдәге ләззәт тойдым ди, рәхәтлек тойдым ди. Менә шуны эзләгәнмен икән мин ди, тегендә ди. Менә хәзер таптым ди. Миллиардер, бөтен әйбере бар. Үзен нәрсәгә үтерә ул алайса? Бөтен әйберен татып карады. Ә менә моны тапкач, менә җәннәтне җирдә тапты дип әйтәләр андый кешеләрне. Маңа бер нәрсә кирәкми уже. Ул бөтен акчаларын мискиннәргә, факирләргә, ниләргә, мәдрәсәләргә, мәчетләргә таратып бетерде. Хәзер шул дин белән генә яши. Ә кеше шул акчага чаба. Ахыр чиктә шундай булачак. Әйтегез әле миңа, менә шундай чиккә җиткән кешеләр, алар тынычлыкта яшиләрме соң? Миллиардерлар була. Юк. Алар көн сайын куркалар акчалары өчен, үзләре өчен, башкасы өчен. Хакыйкый бәхет шунда бит. Күңелдә тынычлык булу.
Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, син бу дөньяда тый үзеңнең нәфсеңне, һәм үзең теләгәнеңне шунда барга чалырсың. Яхшы бит инде килешү. Бик яхшы. Кешегә күп кирәкми. Менә шундыйрак бер теге аңлатма бирәләр галимнәр. Инде Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен анда эләгергә инде. Иншалла. Инде безгә барыбызга да Аллаһ Тәгалә ахирәттә, менә җәннәттә күрешергә насыйп булсын. Әйдәгез, үзегезнең сорауларыгызны языгыз. Ничек җәннәткә эләгеп була? Нинди юллары бар? Аллаһы бирсә, алар турында да аерым тавышлар ясарбыз. Хәзрәт, инде без белән дәвам итәбез. Алдагы сорау була яңгырый. Харам дуңгыз ите һәм харам тавык ите бер үк хөкемдә йөриләрме? Бер ничектә бер хөкемдә була алмый. Аллаһ Тәгалә әйтте, аны Коръәндә нәҗис дип. Аны ул нәрсәне? Дуңгызны. Дуңгызны нәҗис диде. Якында килмәгез диде. Ашау турында дөнья сүз әйтми. Аны ашарга ярый бер ишракта гына. Үлем нитсә генә, теге янаса гына. Менә бер нәрсә юк ашарга. Шу бер дуңгыз ята инде. Нәрсә эшлисең син? Әз генә алып, аны тулсынча теге тутырып ашарга ярамый. Әз генә алып, ашый аласың, үлмәс өчен. Яшәүне дәвам итер өчен, үлмәс өчен. Үлмәс өчен. Бүтән ишракта аны ашарга ярамый. Чөнки ул беренчедән нәҗис, аннан тегелгән кием дә нәҗис. Аның бөтен ягы нәҗис дип әйтергә кирәк. Тавыкның терисеннән әйбер ясарга була, аны киергә була. Мәсәлән, шулык сарык, шулык сыер. Аның ите бисмиллахсыз суйылганда гына хәләл була алмый. Булай гомуми мутлак дип әйтергә кирәк, ул бит хәләл булып санала. Үзе Аллаһ рөхсәт иткән итләрдән булып санала. Аның бер шарты гына бисмилла әйтеп суй. Дуңгызны бисмилла әйтеп суйдыңмы, суймадыңмы, барыбер харам. Менә шунданың аермасы. Шуңа күрә без ничек кенә тырышсак та, дуңгыздан ясалган тиредә, итедә, мәсәлән, ботинкалар булсын, курткалар булсын, башкасы булсын, аларны киергә дә ярамый, аның белән намаз укырга да ярамый. Башка хайваннарны Аллаһ хәләл иткән ярый. Әгәр дә ул теге дублённый булса. Шул. Инде безнең тамашачыларыбыз шушы сорауга да җавапны ишеттеләр. Инде аңлап калганнардыр, ишетеп калганнардыр. Аңламыйча калган булсагыз яки ишетмичә калган булсагыз яки менә бүтән төрле итләр турында сораугыз булса, аларны әлбәттә безгә яза аласыз, җавап кайтара тырышабыз. Хәзрәтнең рөхсәт белән дәвам итәбез. Инде бәлки берәр төрле журналист язгандыр бу сорауны. Автор хөкемнәрен күрсәтмичә генә фотографиясын интернеттан алырга ярыймы? Яки һәрбер алынган җыр, фотоны рөхсәт сорап кына кулланырга кирәкме? Моның хөкеме нинди дип язганнар? Әгәр дә кеше үзенең фотоларын һәм дә мәкаләләрен гомум халык өчен чыгара икән, һәм репост ясагыз, алыгыз дип үзе рөхсәт бирә икән, һәм аның сахифасында ул алдан ук әйтте, ярый, кулланыгыз, җибәрегез, һәм ул каршы түгел. Мәсәлән, шул ук без хәзрәтләр сөйлибез, аңлатабыз, безне төшерәләр, вагазларыбызны алалар. Һәм инде без ул вагазны сөйләмибез. Менә минем авторский права дип, ул бит бөтен гомум халык өчен файда дип сөйлибез. Һәм ул халыкка файда китерә икән, пожалуйста, алсыннар. Проблем түгел. Әмма ләкин бар шундый кешеләр, кем теге китабын чыгарды ди. Һәм анда үзенең сурәтләрен куя, һәм алдан ук кисәтеп куйды. Авторские права защищены. Разрешается только согласие автора. Да. Если этого не сделать, то это будет неправильно, там это преследуется, ярамый дип. Ничектер менә үзенчә теге шик куя. Ул вакытта ярамый. Ул вакытта әлбәттә сорап алырга кирәк. Менә бүтән хөкем шул. Мәсәлән, сәйдә бу шулай ук теге киң безгә киң ястылык бирә. Шул ук Instagram мәсьәләсе. Кемдә кем мәсәлән язадыр анда бер җырчы турында мәкалә, бер кайында таба алмый аның фотосын Instagramга кирип, шундан гына алып куя. Instagramда бүген көндә бүтән кеше куя дип әйтик инде. Анда язмаган рөхсәт бирәм дип тә, рөхсәт бирмим дип тә. Мәсәлән. Сорасан хәерлерәк. Сорасан хәерлерәк. Икенче очрак. Мәсәлән, хәзрәтләребез мәнбәрдән чыгып вагазларын сөйли, бер төрле язучы яздырып ала, һәрбер вагазны мәсәлән яздырып ала да, аны кайтып компьютерында җыя да, шуннан китап басып, үз исеменнән дип интеге мин җыйдым, шушы хәзрәтләрнең вагазларын дип
китап бастыра. Монда рөхсәт кирәк. Монда инде рөхсәт кирәк. Ни өчен кирәк? Чөнки кайбер мәсьәләләрне имам сөйләгән, кайбер әйберләрне кеше тыңлаган кеше үзенчә аңлап язарга мөмкин. Һәм аны җәмгыять аңламаска мөмкин. Шуңа күрә имамның нәрсә әйтергә теләгәне турында да ул сорарга тиеш. Башта рөхсәт сорарга тиеш. Аннары менә монда шулай дип әйттегез. Дөресме ул? Мин дөрес аңладыммы? Бәлки булай аңлаган, бәлки аның булай аңларга кирәктер дип, ул аны шәтергә тиеш. Теге дөресләргә тиеш. Дөресләгәннән соң ул вакытта әлбәттә ул рөхсәт ителә. Әйтәм бит, беренчедән барыбер рөхсәт кирәк, икенчедән кеше үзе аңлаганча язмасын өчен имамнан теге рөхсәт мәшлек уточнить итәргә кирәк инде. Бу сорауның төп мәсьәләсе нәрсәдән гыйбарәт дип аңлатырга тиеш инде. Инде Аллаһка шөкер, бу сорауга да җавап табылды. Әлбәттә, бик киң сорау, аңа җавап та киң булды. Үзегезгә кызыклы булган, әле бер чаган сораулар калгандыр, аларны экранда булган адресларга юллый аласыз, без исә дәвам итәбез. Хәзрәт, шундый сорау биргәннәр безгә. Исламда өрәкләр бармы? Экстрасенслар кемнәр алар? Һәм кем белән аралаша? Исламда астрал дигән аңлатма бармы? Шундай үч кичкенә сораудан торган. Җиннәр белән бәйле булган сорау инде бу. Мин инде үземнән өстәп әйтә алам. Бүген көндә бит инде безнең төрле каналлар бар, телевидение, мәсәлән, шул ТВ3-да битва экстрасенсов бар, тагын нәрсә бар. Анда бит инде кеше чыннан да мин моны сәйкәнен беләм, моны сәйкәнен беләм дип теге бәлки әле диндә булмаган гади кеше шуны карап инде уйлап куйгандыр. Безнең динебездә ничек икән дип. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Беренчедән, бездә Коръәндә җин дигән сүрә бар. Анда Аллаһ Тәгалә җиннәрнең галәме турында аңлата. Без дөньяда ялгыз түгел. Бар фәрештәләр галәме, бар җиннәр галәме. Җиннәр алар яратылган уттан, фәрештәләр нурдан. Фәрештәләр ла ясуналлаһ ва яфъалуна ма юъмарун. Алар Аллаһ Тәгаләгә каршы бер нинди гамәл кылмыйлар, гөнаһ кылмыйлар һәм Аллаһ кушканны һәр нәрсәне үтиләр. Җиннәр исә адәм балалары кебек үк гөнаһ та кылалар. Аларның изгелек кылучылар да бар, аларның араларында мөселманнар да бар, имансызлар да бар. Һәм инде менә бу экстрасенс сихер белән бик бәйле. Сихер, күрәзәчелек, багучылык белән бик бәйле. Һәм инде менә шушы әйберләр күбесе бөтен сүз исәң дә була инде. Җиннәр белән бәйле. Чөнки җиннәр алар адәм баласы белән чагыштырганда хәрәкәтләнү аларның тизрәк. Алар бер-берсенә информация бирү күпкә тизрәк. Һәм инде күп кешелек әйбер, менә эштәге булган әйберне син күрмәсәң дә, алар күрергә мөмкиннәр. Мәсәлән, кай вакытта киләсең дә сихерчегә, сөйләгәннәре бар инде. Ул китапларда да язылган. Алар сиңа әйтергә мөмкиннәр. Кайдан син, нәрсәгә син, ничек яшисең? Эштәге булган кариның бөтен әйбер сөйләп бирә аларга. Ягъни бу безнең өчен яңалык түгел. Ләкин алар белән эш итү көфрлек. Менә бу мәсьәлә бар. Чөнки хакыйкатьтә яшерен нәрсәләрне Аллаһ кына белә. Ничек кенә алар сиңа теге гаҗәп булмасын, каян белә ул минем фамилиямны, каян белә ул минем яшәгәнемне, каян белә ул минем эштәге авыруларымны дип ничек кенә гаҗәпләнмә, барбер бөтен нишкәлекләрне алар белә алмыйлар. Мисал өчен, Сөләйман галәйһиссәламның тормыш юлыннан алык. Сөләйман галәйһиссәлам адәм балалары белән, хайваннар белән, җиннәр белән идара итте. Аңа бик күп мөлкәт бирелде. Мөлк һәм мөлкәт диләр инде. Ягъни власть. Һәм җиннәр дә аның астында иде. Һәм Сөләйман галәйһиссәлам үлгәч, беләбез, таякка таянып үлде ул. 1 ел буе шулай торды. Җиннәр бу исән дип куркып һаман эшлиләр иде. Термит ашаганчы аның таягын, һәм ул егылганчы. Алар белмәделәр. Ник җиннәр шундый акыллы, шундый ни булгач, Сөләйманның үлгәнен дә белмәделәр инде. Бу гаҗәп бит инде. Янына килеп күрергә була иде бит инде. Ничәп бу пердә селкенме дип. Менә шундый галәмәт булды. Шуңа күрә алар бер Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән әйберләрне генә беләләр. Мин үзем дә теге эшкерүчеләр белән, эшкерү белән заманында шөгыльләнгән вакытта моның белән
юлыктан бик күп. Алар белән аралашырга кирәкми, аларга барырга кирәкми, бу күфрлек дидек. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Ман ата аррафан ау сахиран ау кахинан фасаалаху ан шей". Әгәр дә берәрсе килә икән күрәзәшегә, багышыга, сихршегә һәм бер әйбер турында гына сораса ди, лам туқбал салатуху 40 яуман. Намазы 40 көн буе кабул булмый. Дагасы да, намазы да. Икенче бер хадистә әйтте: "Фасаддақаху", әгәр дә ул аңа ышанса ди. Сорады, җавабын алды, ышанды. Нәрсә була? Фақад кафара бима унзила ала Мухаммад ди. Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллямга ингән һәр нәрсәгә күфрлек китергән була ди. Куркыныч. Аллаһ Таала сакласын. Шуңа күрә Аллаһ Таала әйтә, Бақара сүрәсендә 102-нче аят бар. Сихргә, күрәзәчелеккә, багышылыкка багышланган зур аят. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. الله تعالى әйтә, Сулейман күфрлек кылмады. Алар бит инде әйттеләр, Сулейман сихр китабы белән сезнең алды. Сихр китабы белән идара итте сезнең белән дип. Аллаһ Таала әйтә: "Вама кафара Сулейман", Сулейман күфрлек кылмады. Менә бу аят безгә дәлил. Сихр ул күфрлек. ولكن الشياطين كفروا. لكن шайтаннар, җиннәр күфрлек кылдылар. يعلمون الناس السحر. Кешеләргә сихргә өйрәттеләр алар ди. Һәм сихрның иң күп таралганы нинди дип уйлыйсыз? Бәлки хатын-кыз белән ир атарасын. Менә Аллаһ Таала шуны әйтә Коръәндә үзедә. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Бу сихрны өйрәтте Харут белән Марут дигән затлар ди. Коръәндә әлбәттә тәфсирләрдә төрлечә килә. Алар я фәрештәләр булган, яки изге бер затлар булган дип. Ләкин мәсьәлә анда түгел. Алар сихргә өйрәттеләр. وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. Алар өйрәтмәделәр. Ягъни үзенең өйрәтүләрендә дә алар алдан кисәтә торган булганнар. Безгә якын килмәгез. Без фитнә, без күфрлек өйрәтәбез дип. Һәм аятның дәвамын карасак, فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Иң беренче булып алар өйрәттеләр ир белән хатынны айыруга ди. Нәрсә дигән сүз бу? Бүгенге көндәге айыруларның сәбәпләренең төп сәбәбе, төп менә проблемасы шушы сихр аркасында килә. Тегенең сияркәсе бар, барды да сихр ясатты, айырды ирне. Теге егет теге кызны яратты, барды да айырды. Хамалар бер дә куркмыйлар. Белсәләр иде ул сихрчеләр һәм багучылар, экстрасенслар, менә бу әшәкелек аларның үзләренә кайтачак. Берләтә дә түгел, икеләтә дә түгел, меңләтә итеп кайтачак. Русча әйтмешли, вопрос времени. Вакыт җитүгә әйткән бит инде бер галим. Жизнь это бумеранг. Тормыш ул бумеранг. Нәрсә эшлисең, шуны сиңа кайта. Һәм берсе әйтә, ни ди? Раз это бумеранг, так почему я до сих пор не вижу то, что я натворил, ди? Просто этот бумеранг еще не долетел до тебя, ди. Әле килеп җитмәгән. Аллаһ Тәгалә бит шунда ул газапламый, ул бит мәрхәмәт иясе. Ул бирә кешегә вакыт, шәт тәүбә кылыр, шәт үзгәрер, шәт кайтыр дөрес юлга. Ләкин шушы бирелгән вакытны Аллаһ Тәгалә аңа билгеләгән вакыт эчендә әгәр дә ул тәүбә кылмый икән, аңламый икән, ул вакытта Аллаһ Тәгалә җибәрергә мөмкин шушы бумерангны. Любой кешедән сорагыз, изгелек кылганның әшесен күрдеме? Юк. Һәр вакытта аның барыбер үзенә кайтачак. Әлбәттә, изгелек эшләү ул җиңел эш түгел һәм ул җиңел юл да түгел. Аның юлы авыр дип әйтәсе килә. Чөнки сиңа 100 сумның 50-не бирәсең, син садака итеп бирәсең. Авыр бит аны бирергә. Абла 100 сум. Аллаһ Тәгаләне 50 мәртәбә тагын кайтара сиңа. Үземдә күп тапкыр шушындый тормышта үзем шаһид булдым шундай әйберләргә. Хәтта шит җирләрдә укыган вакытта да кесәдә бер тиен акча юк.
Белмисең, әллә ашыйсың син бүген, әллә юк. Әллә каядан Аллаһ Таала бер коробка ризык китереп куйдылар. Әзер ризык ул бит инде аны әзерләп теге әзер булмаган ризык булмады, ул әзер ризык булып килде. Син алда аша. Кемдер ишеттә анда студентлар тора, бу тора Аллаһ Таала үзе китерә. Фатаваккал алал хайй аллази ла ямут. Бер кайшанда үлми торган Аллаһка тәвәккәл кыл дигән. Ва ман ятаваккал ала Аллаһи фахуа хасбу. Кем Аллаһка тәвәккәл кылса, фахуа хасбу. Ул уңышлы була һәр вакыт. Ва ман яттақиллаһ яҗ'ал лаху махраҗа. Инде Аллаһ Тааладан куркып эш кылсагыз, Аллаһ Тааладан уялып эш кылсагыз, гамәл кылсагыз, Аллаһ Таала кушканча яшәсәгез, Аллаһ Таала аңа көтмәгән җирдән чыгу юлын күрсәтә. Нинди генә авыр хәлдә булсаң да чыгу юлы булачак. Ва ярзукху мин хайсу ла яхтасиб. Һәм көтмәгән җирдән Аллаһ ризыгын да бирә. Уйлап карагыз. Син уйлыйсың, хәзер үләм, кибәм, янам, сыкрым, бетәм. Көтмәгән җирдән Аллаһ ризык бирә. Менә кичә генә яңалыктан күрсәттеләр. Снятие блокады Ленинграда. 900 дней, 900 көн ачтырдылар. Стенаның теге бар бит әле, изъёскасын кубарып ашадык ди бер әби. Әйсән калды бит. Аллаһ Таала калдырды бу. Аллаһ Тааланың гомер биргән булса, ризыгын да бирә. Миллиардлаган Аллаһ Тааланың мәхлукатлары. Кичкенә генә бөҗәкләр без күрмәгән. Диңгезнең төбендә яши. Кем аны турында белә? Беркем белми. Ләкин теге бака манда, башкасы манда чыгып көн сайын шунда йөри икән, кичкенә генә бер ризык алып. Шушы бөҗәкне ашата икән. Кемнең приказы белән? Кемнең әмере белән? Аллаһ Тааланың әмере белән. Шуңа күрә кеше тулысынча Аллаһка иман китермичә, менә бу әйберләрдән китә алмый ул экстрасенслардан. Йөрмәгез анда, кирәкми, алар ялганчы. Алар җиннәр белән бәйле. Ничек кенә дөрес итеп саналса да сезгә ул барыбер ялган. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям аның турында безгә хәбәр бирде һәм без укыган аятта ул безнә күрә бер дәлил. Инде менә сез әйтеп киттегез, кемдә кем Аллаһ Таала ышана, кемдә кем Аллаһ Таала тәвәккәл кыла, аңа ялвара, Аллаһ Таала аңа ризыгын да бирә, Аллаһ Таала аңа чыгу юлларын да бирә. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушы нотада әйдәгез тамамлыйк. Тимергали хәзрәт, менә бу үзенә күрә бик күп сорауларга җавап булды инде. Менә нәрсә микән дигәндә, Аллаһка тәвәккәл кыл, Аллаһка тапшыр, Аллаһ Таала, Алла бирсә сиңа чыгу юлын. Менә монда килгән бик күп сорауларда бит проблемалар бар. Аллаһ Таала күп сорауларга, күп ниләргә чыгу юлын бирер. Бер аятны искә төшереп китәсем килде. Менә вала юфлиху сахиру хайсу ата. Сахир ул шул күрәзәче, шул экстракцион, шул сихр дип әйтегез. Шул бер кеше алар. Вала юфлиху сахир. Сихрче бер кашанда уңышка ирешмәде Аллаһ Таала. Бер кашанда. Хамалар һәр вакытта ялганчы. Бу Аллаһ сүзе. Без аңа ышанырга тиеш, инанырга тиеш. Без әйтәбез икән Аллаһка ышанам дип. Демәк, сүздә калырга тиеш түгел ул. Калып белән дә ышанырга кирәк. Жан белән дә ышанырга кирәк. Әз генә тормышта авырлык килде, сразу сихрчыга чабырга ярамый. Бераз генә түземлек кирәк. Менә шуңа күрә мин мисал китердем дә инде кичәге яңалыкларда әйткәннәр иде, блокада Ленинграда снимали дип. Алар түзделәр бит. Сихрчыга барып нәрсә ул? Ипи таба иде что ли? Вакытта бүтән сихрчылар үзләре эзләп йөриләр ризык. Шул кадәр бөек затлар икән, ничә алар үзләренә ризык таба алмады соң? Менә сезгә җавап. Инде Аллаһ Таала шул сөйләгәннәр белән гамәл кылырга язсын. Шушы вагаздан инде без дә һәм безнең тамашачыларыбыз да шуннан да бик тәфсилле җаваплар булды. Сезгә бүген шушында килеп аңлатканыгыз өчен зур рәхмәтләр. Әле киләсе тапшыруларда бәлки бу сорауларны дәвам иттербез, чөнки өрәкләр турында сораулар калды, мәсәлән, астрал дигән сораулар калды. Иншалла киләсе очрашуда мин бу сорауны сездән саклап калдырам һәм шунда инде сезгә иншалла исәнлек, саулык белән йөрергә язсын. Аминша булсын. Бүген монда килгән өчен сезгә зур рәхмәт һәм саулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.
Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, сезнең белән имамнан сорык тапшыруы иде. Без сездән килгән сорауларга җаваплар кайтарырга тырыштык. Инде кайберләренә бик киң җаваплар булды, кайберләренә шундый төгәл, матур җаваплар булды. Әмма аңлап бетермәгән булсагыз яки тагын да инде шушы җаваплар тагын да күбрәк тирәнрәк сораулар тудырган булса, әлбәттә аларны безгә бирә аласыз. Экранда булган адресларга юллагыз. Иншалла, студияга килгән хәзрәтләр белән без аларны тикшеребез, өйрәнербез һәм сезгә җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте барчабызга булсын иде дигән теләктә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.